Я есть. Нет русского. Нет, татарча білесің? Татарча bilmiyorum. А не білесің? А какой знаешь? Понял. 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 Ассаламу алейкум. Casus. كيف حالك؟ KGB. من عند 16 тапкыр менә шушы халыкара олимпиада үтә. Ислам дины буенча һәм гарәп теле буенча. Менә бу елны инде безнең масштаблар киңәйде, Аллаһка шөкер. Бу ел инде менә безнең Һиндстан иленнән, Иран һәм Төркиядән килделәр. Былтыргы олимпиада безнең барлык Казакстан, Кыргызстан һәм Үзбекстан, Таҗикстан барысы киңәйде. Бу ел инде безнең артты, әлхәмдүлилләh. Һәм шулай менә икенче елга да тагы да масштабларны зурайтып, шу олимпиадаларны үткәрергә безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Бу егетләр белән таныштырасызмы? Исемнәре ничек? Бу егетләр безнең Һиндстаннан килделәр. Алар Ишаәтул Улум дигән университеттан, Ислам университеты. Һәм инде алар һәр кайсы бер номинациядә катнашты. Мәсәлән, Шәһид шейх, ул безнең гарәп теленә иде. Абдулбасит Ханафи фикъ буенча олимпиада катнашты. Әйне Анас, ул безнең ислам дине нигезләрендә катнашты. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Я вспоминаю слова Хасана Басри, радиаллаху ан, о том, что есть 4 причины, почему, причины, которые уничтожают религию. И первое, он сказал, первая причина, что люди делают амаль, то есть не делают амаль в соответствии со знаниями. Второе, наоборот, делают амаль, делают действия, то, о чем у них нет знаний. И, наконец, победитель номинации «Арабский язык» приглашается Джахбаров Ислам Магомедович, представитель Исламского университета имени имама Аль-Ашари. والفائز بالمركز الأول في فرع اللغة العربية الطالب إسلام جهبارов من جامعة الإسلامية باسم الإمام الأشعري داغستان. Напоминаю всем участникам, что после фотографирования в 12 часов в библиотеке подъедут автобусы, и мы направимся на обед в здание Российского исламского университета. Кыргызстан татарча аңлыйсыңбы? Аңлыйсың? Білесіз? Ауыр болды ма олимпиада? Олимпиада? Жақсы эле. Жақсы? Лиман дарасы дейт го. Нәрселер бар ішінде? Ашып қарадыңызмы? Что там есть? Намазлык, чак-чак, да? Машаллах. Чак-чак тапканлар, ребята. А вы здесь учитесь, да? Вы здесь учитесь? Мен журналист өзім. Журналист? Да. Мен шу шарамны кешірем. Да. Я на татарском не умею. На кыргызском могу? Ну, аңлысың немен татарша сөйлешкен? Кыргызша сөйлей аламын. Сөйле, кыргызша, сөйле. Әйбәт. Biraz şaşıp кетет екен. Иә. Тілін